Hayırlı erте, 2021 yılının soңғы düşәнбесендә Татарстан дәүләт телевидениесенең милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфир студиясендә Гөлназ Ибраһимова безнең бүгенге чыгарылышта. Казан вертолетлары янгыннардан саклый. Илнең север урман янгыннарын сүндерү үзәге яңа техника белән тулыланды. Цифрлаштыру елына нинди бурычлар куела? Республика муниципаль берләшмәләренең быелгы эш йомгаклары һәм киләсе бурычлары. Сугыш чоры балаларына мәдхия. Мөхәммәд Мәхтиевнең «Без 41-нче ел балалары» әсәре буенча төшерелгән фильм киноэкраннарга чыкты. Республика муниципаль берләшмәләре советы съездында быелгы эшкә йомгак ясалды. Киләсе цифрлаштыру елына бурычлар билгеләнде. Тулырак киләсе репортажда. Илкүләм проектлар һәм Татарстан президенты программалары уңышлы гына гамәлгә ашырылды. Яңа мәктәпләр, балалар бакчалары, спорт комплекслары, фельдшер-акушерлык пунктлары, ремонтланган юллар, коммуникацияләр, фермерларга субсидияләр. Буларны кешеләр күрә, яңа мөмкинлекләр өчен рәхмәт белдерә. Узган елда барлык программаларда да актив катнаштык. Киләсе елларны да инде өмет итеп калабыз. Шушы программалар барысы да эшләр дип, һәм без бу программалардан актив файдалана алырбыз дип. Минсельхоз программасы буенча парклар төзедек, клубларны ремонтладык һәм юллар төзекләндерү бик актив рәвештә файдаланабыз. Менә авыл җирлекләрендә, бәләкәй авылларда, кичкенә авылларда юлларны төзекләндерәбез. Киләсе елда цифрлаштыруга өстенлек бирелә, эш планнары булдырыла. Буа районы башлыгы барлык инженер шелтәрләренең электрон картасын булдыруны тәкъдим итте. Һәр муниципалитет җитәкчесе башкарылган эшләр алдынгы тәҗрибә белән уртаклаша. Әлбәттә, уңышлар тармак программаларыннан башка мөмкин булмас иде. Форум алдыннан урыннарда проблемалар турында да фикер алыштылар. Проблемаларның берсе авыл халкын сыйфатлы су белән тәэмин итү. Бүгенге көндә 32% су үткәргеч шелтәр алыштыруга мохтаҗ. Барлыгы 6000 километрга якын. Вакыт үткән саен тузган магистральләр арта бара. Менә су буенча ул республикада проблема зур. Но икенчедән без суны яхшы сыйфатлы итеп бирергә тиеш. Ул яхшы сыйфатлы итер өчен бик күп акча түләргә кирәк. Авыл суны без бакчага сибәбез, бүтән җиргә итәбез. Шуңа күрә бу мәсьәләләрне безгә өйрәнергә кирәк һәм хәл итәргә. Республика президенты сәнәгать парклары һәм мәдәнчекләре үсешенә аерым игътибар бирергә кушты. Алар кече һәм урта бизнесны үстерергә булыша. Моннан тыш, хуҗалык итүнең кече формаларын үстерергә кирәк. Дәүләт ярдәме моңарчы күрелмәгән дәрәҗәдә артты. Җирле мәсьәләләрне сыйфатлырак хәл итү өчен үзара салым программасы да зур мөмкинлекләр тудырды. 2014 елдан башлап төзекләндерү, урам утлары, капиталь ремонтлаулар уздыру, янгын куркынычсызлыгы чаралары булдыру, күзәтү камералары урнаштыру һәм башка җирле мәсьәләләрне хәл итүгә 2 миллиард сумнан артык акча юнәлтелде. Рөстәм Миңнеханов коронавирус йогышыннан саклану чараларын актив кулланырга чакырды. Кайбер урыннарда профилактик чараларга игътибар җитешми. Татарстан президенты муниципалитетларның иң яхшы хезмәткәрләренә дәрәҗәле исемнәр, бүләкләр, муниципаль берәмлекләр советы башлыгына яңа автомобильләргә сертификат тапшырды. Алар җирлекләр арасында ел саен үткәрелә торган спортер конкурста җиңүчеләргә бирелә. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Яңа елны каршыларга санаулы көннәр калды. Ә бәйрәм табынын диңгез сыйларыннан башка күз алдына да китереп булмый. Муравейник сәүдә йортында тәмле, нәзакәтле ашамлыкларны сайлап алырга ярдәм итәләр. Я уже брала такую рыбку, очень нам понравилось. Но вот сейчас к Новому году решила эту купить. Камчатканың шын балыгын бер тапкыр авыз итеп карасаң, оннан аерыла алмыйсың. Ә яңа ел табынын диңгез суларына башка күз алдына да китереп булмый. Камчатканың табигать бүләге кызыктыра, тәмле, файдалы. Чабыча – морская дикая рыба. В народе называют и царица лососевых рыб. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир. Бер телем балык бутербродында кирәк кадәр омега-3, омега-6 файдалы майлар, аминокислота, фолий кислотасы, фосфор запасы. Натураль майны организм җиңел үзләштерә. Ә консервантларсыз җиңелчә тозланган бер кашык уылдыкта тәүлеккә җитәрлек аксым бар. Кызыл балыкның шундый серләрен даими сатып алучылар яхшы белә. Чавыча.
Белорыбец очень хорошая, вкусная рыба. Каждый раз, когда приезжает, мы берем. Казанлылар яңа елга үзләренә ошаган Камчатка улдыгын һәм балыгын сайлап алырга өлгерә ала. Муравейник сәүдә үзәгендә ярминкә 27 декабрьдән алып 31 декабрьгә кадәр эшли. Север урман янгыннарын сөндіру үзәге 6 яңа Ми-8 вертолетін ала. Татарстанда әлігі хава судныларын Казан вертолетлар заводында ясыйлар. Яңа техника жер техникасы белән үтә алмаслык кыйын участокларда янгыннарны ачыклап, сөндіру бурычларына тулысынча туры килә. Бу модельләрнең уникальлыгы нәрсәдә? Хәбәрчебез кызыксынды. Яңа Ми-8 вертолеты Север үзәгенә очыш ясый. Россия президенты йөкләмәсе буенча Байкал, Сибир һәм Ерак Көнчыгыш урманнарын янгыннардан саклау өчен Север төбәк ара урман янгыннары үзәге булдырылды. Татарстанда җитештерелгән һава машиналарына кизү тору бурычы йөкләнде. Вертолетлар кайнар нокталарда кизү торса, төп урнашу урыннары Красноярский краенда була. Бу машиналарга температураның кискен күтәрелүе яки төшүе куркыныч түгел. Алар 50 градус җылылыктан 50 градус салкынга кадәр чыдамлы. Бу урман янгыннарын сөндергәндә аеруча мөһим. Ерак очышлар истәмә ягулык баклары ярдәмендә ясала. Ичендә су сиптергеч җайланма, шактый йөк күтәрә, мобильлеге белән аерылып тора. Например, несколько, 2-3 дерева стоят, которые мешают подсесть вертолету. Урнашу өчен гадәттә агачлар күп булмаган участокларны сайлыйлар. Беренче төп агач кымачыласа, аларны берничә минут эчендә кисәләр. Ми-8 МТВ-1 моделе Казан вертолет заводында җыелган. Яңа техника авиалес охраны өчен махсус әзерләнгән. Бу Ирактагы урман массивларында янгыннарны ачыклап, сөндерү буенча бурычларга тулысынча туры килә. Силовые установки, которые могут работать в разных температурных режимах. Киш җайланмалары төрле температурада һәм төрле вакытта эшләргә мөмкинлек бирә. Бу модель безнең бурычларга югары дәрәҗәдә җавап бирә. Север үзәгенең һава паркы 2 вертолет белән тулыланды. Контракт буенча тагын 4 машина киләсе елда җибәрелә. Моны икенче кварталда гамәлгә ашырга ниятлиләр. Һава техникасы Сибир һәм Ерак Көнчыгыш урманнарында киренке җәйге чырга алдан ук әзер булып торырга тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Линар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Иминлекне тикшерәләр. Казанда юл хәрәкәте иминлегенең дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре иминлек кайышын булмаган машина йөртүчеләрне тикшерү рейдларына чыкты. 2 көн дәвамында 150 кеше административ җаваплылыкка тартылырга өлгерде. Закон бозучыларга 1000 сум күләмендә штраф түләргә туры килә. Тикшерүчеләр кисәткәнчә, бәлагә тарамас өчен машинадагыларның барысы да иминлек кайышын буарга онытмаска тиеш. Алар шулай ук юл хәрәкәтендә катнашучыларны шиктән тыш игътибарлы һәм сак булырга чакырды. Елның көтеп алынган вакыйгасы Мөхәммәд Мәхдиевнең «Без 41-нче ел балалары» әсәре буенча төшерелгән фильм киноэкраннарга чыкты. Беренчеләрдән булып, аны безнең иҗат төркеме карап кайтты. Моннан нәкъ 1 ел элек Татар кино оешмасының ел йомакларына багышланган матбугат очрашуында оешма җитәкчесе Миләүшә Туганова «Без 41-нче ел балалары» әсәрен кинофильм итеп төшереләчәге турында хәбәр иткән иде. 1 ел дигәндә татар укучысының иң яраткан әсәрен тамашачы кинотеатр экраннарыннан күрде. Бу классика дигән әйбергә алыну өчен мин бик рәхмәтле бу командага, чөнки классиканы экранга чыгару ул бик авыр әйбер. Аның өчен батырлык кирәк. Менә режиссер Амиргөл Әскәров һәм бөтен команда курыкмыйча алынган өчен рәхмәт. Бу менә үзегез караргач аңларсыз, бу фестивальләргә дә бик туры килә, чөнки аның стиле шундый, ул аклы кара. Һәм менә «Летят журавли» һәм теге «Судьба человека» дигән фильмнарга охшабрак тора стиль буенча, ләкин әлбәттә инде аларга әле үрелергә безгә иртәрәк, ләкин стиль буенча шулайрак ясалды. Инде прокатка килгәндә, әлбәттә Татарстанда да һәм чит төбәкләрдә дә кайда татар яши, бөтен җирдә күрсәтергә исәп. Әсәрдә төп рольләрне башкаручы 41-нче ел балаларын уйнаучы Кариев театр артистлары өчен кинода төшү беренче тәҗрибә булган. Төрле мизгелләр булды инде, кызыгы да, бераз аянычы да, ләкин күбрәк кызык, бик кызык булды безгә. Күпме төштек әле? 2 атнадан артыкмы? 2 атна тирәсе эчендә бик истәлекле мизгелләр дип әйтик. Безгә бик шады. Рейскә бигрәк тә. Беренче тапкыр. Мөхәммәд Мәхдиевнең үзен уйнаган Кариев театр артисты Булат Гатауллин җаваплылык хисен тойдым дип хисләре белән уртаклашты. Бу барыбызда яраткан әсәр, балачактан бирле яратып укыган әсәребез. Безнең
милләтебез өчен һәм гомумән барыбыз өчен дә бик кирәкле булган әсәр. Һәм әлбәттә дулкынлану, чөнки мине чакырдылар баш рольне башкарырга. Бу әлбәттә бик җаваплы. Мөхәммәд абыйның үзен фильмда аның исеме үзгәртелгән, ул Ильяс. Шуңа күрә бу шундый капма-каршы хисләр, шатлану да, ләкин шул ук вакытта ниндидер дулкынлану да. Кинода училище укытучылары ролен Искәндәр Хайруллин, Рөстәм Гайзуллин, Айгөл Бариева, Зөлфәт Зинуров кебек татар артистлары башкарган. Ә бик тиздән без 41 ел балалары фильмын Татарстанның район һәм шәһәр кинотеатрларында күреп булачак. Айзилә Батырханова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Татар театры сәнгатенең алтын фондына кергән 2 пьесада бош рольләр махсус аның өчен дип иҗат ителә. Беренчесе Нәкый Исәнбәтнең Миркәй белән Айсылу спектаклендә Айсылу, икенчесе Ркаил Зайдулланың Үлеп яратсында Мөхлисә роле. Сүзнең Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Дания Нуруллина турында барганын аңлагансыздыр. Узып киткән ел аның юбилей елы иде. Шул уңайдан сәнгать кешеләренең гадәттә иҗат кичәләре үткәрелә, ә Камал театрында бераз үзгәрәк юбилер катнашындагы спектакль күрсәтелә. Дания Нуруллинага багышланган спектакльле кичәдән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Камал театрындагы һәр спектакль Дания Нуруллинаның ягымлы тавышын ишетүдән башлана. Аның өчен театр ул гыйбрәт алу урыны. Ул яшьлек хыялын чынга ашырган тылсым дөньясы да, милләткә хезмәттә йөздергән идел йортта. Яш килде, героинларын ойнayındı, лирик героинлары шундай. Менә хәзер аңа 75 тулда ниһаят. Һәм әйтергә кирәк, ул хәзер безнең өлкән артистлар арасында иң театрга кирәкле кеше. Аның амплуасы шиксез. Менә ул яшь чакта героинлар уйнады. Аннан җиңелгенә каршылыкларга кирип китте. Хатыннарга кирип китте, хәзер әбиләрен дә уйный, сатирада да уйный ала, фарс булса фарста да уйный ала, драма булса драмада, трагедия булса трагедия уйный ала торган актриса. Ул рәхәтләнеп театрда эшли торган. Шулай дигән Әсфан. Минем консерватория бетереп, җырчы булу өмитем. Синең тау инженерлыгына ирешү теләгем. Галиәскәр Камал исемендәге театр сәхнәсенә яшүсмер Дания беренче тапкыр 1964 елда чыга. Әлбәттә, 57 ел рәттән эшләгән актрисаның рольләре аз булмый. Нәрсә җыелдыгыз? Нәрсә кирәк сезгә? Ир белән хатын арасында нәрсә булмас? Үпкәләшербез дә, татулашырбыз да. Нәрсә? Фронттагы иренә хыянәт иткән Әпипә нәкъ тормыштагыча үзен аклап маташа. Бу инде артык тыйнак Дания Нурлы түгел. Күрсә Станиславский да ышаныр иде. Әпипә дип торып яши, хәзер бездән булмый дип көнләшәсезме? Рольләрне артистлар сайламый, режиссер карары белән хәл ителә. Марсель ага Сәлимҗанов актрисаның киң планлы амплуасын яхшы аңлый. Кайбер спектакльләрдә Дания Нуруллина үз язмышын яшәгән очракларда була. Таҗи Гыйззәтнең изге әманәт әсәрендә Наҗиянең әнисе атып үтерелә. Ә тормышта Дания 13 яшендә әнисез кала. Кече энесен атып үтерәләр. Язмыш сынаулары моның белән генә дә бетми. Үлеп яратты спектаклен сәхнәләштерергә җыенганда бердән-бер кызы Айсылу фаҗигале төстә вафат була. Аңа исемне спектакльдәге героиня хөрмәтенә сайлап куйган була. Гомер буе янәшә. План үтәргә дип юлсыз салкын клублы авылларга да бергә баралар. Гастрольләрдә әрҗә эшләрендә дә йоклап үсә Айсылу. Иң газиз кешесез калу Мөхлисә роленнән баш тартуга этәрүе дә аңлашыла. Әмма яшьли тормышның ачысын төшесен күргән актриса тәвәккәлли. Үлеп яратты спектаклен еламыйча карап булмый. Бик җаваплы, җитди роль. Ә югыйсә кемгә генә мөрәҗәгать итсәң дә аны гел елмаючан, мөлаем, нурлы йөзле диләр.
Минем мәрхүм кәйемәнием әйтәдер. Менә син дөньяга кара. Менә ул гел елмая, гел көлә. Син генә ул гел турсаеп йөрисең дип әйтәдер. Нишлисең бит инде? Күрәсең, менә дөньяны шулай кабул итә инде ул. Кешеләрне жарата. Никадәр авыр кайгы хәсрәтләр күрсә дә, Аллаға шөкер, кеше булып кала алды. Үзенә хыянәт итмәде, үзенә тугрылыклы булып калды. Аны күрү һәр вакыт минем өчен бик зур шатлык. Кайда гына эшләсә дә, кем белән генә очрашса да, шатлык китерә торган актрисаның ярты гасырдан артык хезмәте быел хөкүмәт тарафыннан да лаеклы бәяләнде. Быел, Аллаға шөкер, бик сөенечле ел булды минем өчен. Яз көне апрель айында миңа бик шагыйрыбыз Габдулла Тукай премиясе бирелде. Ул да зур бүләк булды минем иҗат юлыма, иҗат эшләремә. Аллаға шөкер, инде менә хәзер юбилеем да килеп җитте. Яшемне яшермим, 75 яшь миңа, Аллаға шөкер. Әле шулай яшәргә насыйп булсын, Алла бирсә. Яңа рольләр көтәм әле уйнарга. Нәкъ шул теләкләрне юбилее уңайыннан тәбрикләргә килгән дәүләт эшлеклеләре, әдәбият сәнгать әһелләре, иҗатташ дуслары да әйтте. Кайда шунда ут уйната. Бу яшәве Дания Нурлының. Ә кичә ахырында тамашачыларга Дания Нуруллина тарафыннан аерым бер фәлсәфи мәгънә салып уйнаган «Сөйәсеңме, сөймисеңме» спектакле күрсәтелде. Мин? Син? Кем булсын инде мин булмыйча тәүбә астагфирулла. Куркытмалы. Дания Нуруллина Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясендә дә үз кеше. Яшь алып баручыларга сөйләм осталыгы буенча киңәшләр бирә. Татарстан дәүләт радиосының «Мин әтине өйрәтәм» күп серияле радиоспектаклендә катнаша. Дания Нуруллинаның китап нәшрияты белән берлектә яздырган аудиокитаплары да бәһаләп бетергесез милли хәзинә. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бүген актуаль әңгәмә студиясе кунагы Татарстан китап нәшриятының генераль директоры Илдар Сәгъдәтшин. Ул күренекле шәхесләрнең сурәте ясалган күрсәтмә әсбаплар, заманча дизайн белән эшләнгән китаплар турында мәгълүмат җиткерер. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татарстанда игълан ителгән Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы да ахырына якынлашты. Без ел дәвамында башкарылган игелекле гамәлләр турында сөйләп барырга тырыштык. Бүген дә шул хакта сөйләшү өчен студиягә Татарстан китап нәшрияты җитәкчесе Илдар Сәгъдәтшинне чакырдык. Хәерле көн, Илдар. Исәнмесез. Сезнең китап нәшриятының проектлары ел дәвамында җитәрлек булды. Менә соңгыларның берсе тамашачылар ишетеп калган булсалар, Бауман урамында Китап Клаб дигән милли ресторан ачу. Шул турыда әзрәк ишетмәгән кешеләр өчен аңлатып китсәгез иде. Совет чорыннан бөтенебез хәтерле инде. Үзем мен кичкенә чагым булды инде. Бауман урамында зур китап кибете бар икәнен. Һәм үземнең менә шул китап кибетенең буеннан буена чапканымны хәтерлим, китаплар арасында аунап укып ятканымны. Һәм бу хыял инде менә шул тарихи урында дип әйтергә кирәк. Яңа менә китап кибете булдыру хыялы безнең инде күптән бар иде. Без анда кичкенә генә кибетне булдырдык. Ул инде 6 ел дәвамында эшләп килә. Һәм инде менә Нугай кунакханәсе җитәкчелеге белән бергә менә шундый ресторан ачарга булдык. Бүгенге заманча таләпләргә туры килә торган, һәм инде анда безнең Бауман урамында бит инде күпләп туристлар йөриләр, һәм дә инде бөтен республикадан килгән кунакларыбыз, безнең үзебезнең шәһәрдә яшәүчеләребез, алар инде безнең яраткан урыныбыз бит инде ул Бауман урамы. Һәм шул тарихи урында яңа форматта менә шундый ресторан ачарга булдык. Ялда итеп укып та дигәндә име? Монда ашарга да, ашап та була, эчеп тә була дигәндәй. Һәм дә инде теләгән кадәр укып та була. Безнең яңа чыккан китаплар белән танышырга инде бүгенге көндә 500-дән артык исемдә китаплар шушы ресторанда бар. Бүген үк инде рәхмәт сүзләрен ишетергә туры килә. Һәм биргә рәхим итегез. Шуны гына әйтәсем килә. Бу ачыклап китәр өчен әйтәм.
Бу ресторанда китапны укып кына калырга буламы, әллә шаганы сайлап алып үзең сатып апталырга мөмкинме? Монда укырга да мөмкин, ашау эҗү вакытында һәм шул исәптән биредә инде безнең яңа чыккан китапларыбызның презентацияларын үткәрү күздә тотыла. Һәм шул ук вакытта шушы хәтта автограф сессияларда инде язучылар белән очрашулар һәм теләгән бер китабыңны сатып алу мөмкинлеге дә бар. Шәп. Менә әле яңадан ана табадан төшкән бер яңалык белән дә уртаклашсагыз иде. Бу инде безнең ул яңа гына табадан төшкән, әмма ләкин без бу эшчәнлек белән Татарстан китап нәшрияты тарихын карасак та Совет чорыннан шөгыльләнгән. Элекке вакытта ул да булса плакатлар, ягъни менә шундый күренә торган күрсәтмә әсбаплары бастыру һәм тарату. Бүгенге көндә инде менә матур һәм заманча зауыклы балаларның игътибарын җәлеп итә алырлык итеп дизайн белән эшләнгән плакатларны без инде ел дәвамында безнең 9500 плакат балалар бакчаларына таратылса, ул инде безнең күренекле шәхесләребез һәм балалар шагыйрьләренең 4 юллык шигырьләре белән, шул ук Роберт Миннуллин, аннары соң Әминә Бикшәнтәева, безнең инде белгәнебез Шәүкәт Галиев, шул һәм балалар бакчаларында аларның 4 юллык кичкенә генә шигырьләрен балалар өйрәнәләр дә һәм монда инде аларны без менә шул бүтән балалар бакчаларына, Татарстан Республикасында урнашкан балалар бакчаларына ул плакатларны һәрбер балалар бакчасына 10 плакат күләмендә тараттык. Хәзер инде менә татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән менә шу комиссиябыз эшчәнлеге нәтиҗәсендә инде 20 меңнән артык плакатлар, анда инде безнең күренекле шәхесләребез, аларның кыскача алар турында мәгълүмат, ул инде безнең Татарстан Республикасының бүтән мәктәпләренә таратылачак. Монда инде 15 плакат, бу инде пластикта эшләнгән. Менә игълан ителгән халыклар, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы азагына якынлашса да, бу эш миңа калса ул дәвамлы булырга тиеш. Сез алга таба тагын нинди эшләр белән шөгыльләнергә җыенасыз, әз генә ачып күрсәтергә җыенасыз безгә? Киләчәктә дә бу эш комиссия эшчәнлегенә нигезләнеп берлектәме һәм аерым бу эш һәрберебез бу эшне башкарырга тиеш, ана телен сакларга тиешбез без. Инде безнең Татарстан китап нәшрияты эшчәнлеге ул инде тулаем дигәндә татар телен саклауга юнәлтелгән эшчәнлекләрнең берсе ул безнең. Шуңа да инде безнең киләчәктә шактый гына менә проектлар шушы тел комиссиясе белән бергәлектә дә аерым проектларыбыз да киләчәктә дәвам итәчәк. Шулай ук инде әйткәнемчә шактый гына узган елда проектларыбыз булды. Мәсәлән, шунысына тукталып үтәсем килә. Безнең 6 балалар энциклопедиясе басылып чыкты. Ул да булса вертолетлар, машиналар, песиләр турында, этләр турында. Кичкенә балалар өчен. Ул балалар бакчаларына инде менә таратылды һәм өстәмә менә сер итеп кенә әйтәм, тагын менә тасма дип әйтәбез, тасмага басып үзе сөйли торган китаплар да менә шушы көннәрдә кайтып җитәргә тиеш. Инде аның берсе Койрыклы бака дигәне чыкты. Ул безнең Батулла бабай үзе тавышландырган әкият. Һәм киләчәктә тагын шундый китаплар дәвам итәчәк һәм аларны без максатчан рәвештә шул балалар бакчаларында зур тиражлар белән һәрбер балалар бакчасына берәр китап кына түгел, һәрбер балалар бакчасында булган һәр төркемгә 3 китап булса да таратырлык күләмдә менә шулай җиткерәчәкбез. Һәм дә инде бу эш тукталмый. Менә инде хәзер рәхмәт безнең президентыбызга акчалары бүленеп бирелде. Инде без сөйләштек менә Мәскәү нәшриятләре белән. Алар инде хәзер балалар бакчаларын китаплар белән тәэмин итү эше тәмамлангач, без инде хәзер инде мәктәп китапханәләренә дә инде мәктәп яшенә туры килгән яңа энциклопедияларны бу елы инде 10 энциклопедия төрле өлкәләрдә. Аларны инде тәрҗемә итү, рус телендә чыккан энциклопедиялар, аларны тәрҗемә итү эше инде башланган, тәрҗемәчеләр эшли һәм аларны менә беренче яртылыкта ала бирсә, киләсе елның беренче яртылыгында тарату күздә тотыла. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, куанып һәм куандырып эшләргә язсын. Рәхмәт. Һәр эшнең башы һәм ахыры була дисәк тә, бу тормышта тукталмаска тиешле гамәлләр дә җитәрлек. Телебезне саклау һәм үстерү шуларның берсе. Бу гамәлне һәр кайсыбыз үз йөрәге аша үткәреп башкарса иде.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Студия кунагы җырчы Эльмира Кәлимуллина иҗади уңышлары белән уртаклаша. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.